Мин маякны бик яратам, килгән, көтеп алам. Нәрсә, бөтен яңалыклар белән танышам, кемнәр вафат булган, кемнәр менә туган көннәре белән котлыйлар. Районда нинди яңалыклар бар, бөтенесен маяк аркылы беләбез. Бөтен маяк аркылы белешәбез инде менә. Маякка язылу бик әйбәт. Бөтен кеше дә язылсын, анда бөтен нәрсәләр языла. Туган көннәр, кызыклы нәйләр, хикәяләр дигән сыман спорт төрләрендә язалар. Картлар көнендә нинди бәйрәмнәр була, нәрсәләр әзерлиләр, кемнәр спорт белән шөгыльләнәләр. Менә муллаларны төшерәләр, бик әйбәт ниләр бирәләр инде алар безгә, мөселманнарга. Менә укырга, намаз укырга, яшьләргә ничек итеп үрәтергә бөтендә. Хәзерге яшьләр бик нине нитмиләр бит инде, дингә бик нитмиләр. Без аларга, үзебезнең балаларыбызга үзебез аңлатабыз. Менә муллалар яза газетага, итеп балаларга аңлатырга, без шуларны балаларга үзебездән соң калган яшьләргә аңлатабыз.